84-ші лицей Обана КВН командасы. Сәлем Кыфу! Сәлем Руслан! Руслан, сен неге әндәшмейсің? Мен бит Руслан түгел, мен Вилдан. Менә ничек аның исеме икән? Сезнең каршыгызда Обана КВН командасы, яңа состав, яңа кешеләр, яңа йөзләр. Камил, син ник сәхнәгә чыктың? Мен таптым бугай. Үземнең мәхәббәтемне. Кемсең ул? Новенькая. Руслан, син бит ни, Машо. Беләсеңме ничек кызга ашарга? Шешек бүләк ит. Ярар. Исәл саса түгелме? Юк. Әйбәт булган, рәхмәт. Туктагыз, бүген мөһим көн һәм безгә җиңәргә кирәк. Точно! Башыйбыз! Алга! Һәм беренче миниатюра әби телевизор карый. Я понял одну важную вещь. Что бы с тобой ни случилось днем, главное... Әби тагын карыйсың инде. Бир күрсәтәм нәрсә карарга кирәк. Эй, балаша! Кыз белән танышканда булган хәл. Эй, кыз! Ярыймы синең белән танышырга? Ярый! Мин бер кашанда күргәнем юк. Мондый ямсыз тавышлы кызны. Күз алдыгызга китерегез, Камил кредит ала. Исәмсез? Ярыймы сездә кредит 1000 алырга? Әйе, ярый, карагыз. Бүген 1000 аласыз һәм 2нче елга 2000 бирәсез безгә. Бу бит ни? Бәрәңге сыман. Берне утыртасың, 2нче елга 1 шиләк җыясың. Ләкин ни әйтәсе килә? Минем белән ел урожайный булмый. Әбиләр магазинга бурлыкка килгәннәр. Бөтенегез ятыгыз, бу ограбление, акчаны сумкага. Не трогайте, я пост держу. Ураза тотасыңмы ни? Бу әйбәтне җибәрәм синең, бар. Всем стоять, это полиция! Кстати, мин бит сезне чакырган идем. Безнең дә хулиганнар, наркоманнар, ай-ай-ай. Илүзе, кош! Самая любимая музыка здесь играет. Сезнең каршыгызда Обана КВН командасы чыгыш ясады. Малик, мин китәм КВНнан. Нигә кая китәсең? Яратканыма. Сине бит яратканың у диван. Булсасын, ул мине ярата. Ә сез мине юк. Камил кау инде. Юк, мин китәм. Мин нишләргә кирәген беләм. Ярар, калам инде. Сезнең каршыгызда Обана КВН командасы чыгыш ясады. Рәхмәт! Мяу.